пожар, выбежала. Лена, пожарный, давай пожарный. Фажиға 9 июль якшәмбе кешендә килеп чыга. Ашарга пешереп йөргәндә Лилия Шәрипова чытырдаган тавыш ишетә, төтен исен сизә башлый. Ул вакытта кызыл лагерьдә улы әтисендә кунакта була. Ишекне ачып җибәргәч, сарай янганын күрә. Утны үзем сүндерәм дип кулына шланг алган, тик аннан су килми. Йөгердем соседи звать, и они вот тоже пришли, су белән шланг белән тушили. Янгын менә шушы сарайдан чыккан, монда гаиләнең мунчасы да урнашкан була. Тикшерүчеләр янгынның сәбәбе электр чыбыгындагы кыска ялганыш икәнен ачыклаган. Ялкын тиз арада сарайны биләп ала һәм ут шунда ук өйгә дә күчә. Бу йортны Шәриповлар 10 ел элек сатып алган, табигатькә якынрак булыр өчен улы Арсланга да саф һава кирәк. Аңа хәзер 19 яшь, 1-нче группа инвалид, ДЦП диагнозы куелган. Арсланның кайбер киемнәрен алып чыгарга, 2 күркәләрен коткарырга өлгергәннәр. Күзләре күрмәгән этләренең йоны янган. Әйбәт торырга хотели. Ну, то, что безнеки бит ул булды. Безнеки это мечта была. Хәзер инде бу урынны янгыннан соңгы хәрабәләрдән чистартырга кирәк. Моның өчен Татарстанның әтиләр берлеге 20 ир-егет җибәрәчәк, район хакимияте техника белән булышуны ышандырган. Шәриповлар вакытлыча Казандагы хосписта яшәп тора, биредә уллары Арсланга ярдәм күрсәткән булганнар. Бөтенесен рәхмәт, то, что вот помогаете, я говорю, я такого вообще не ожидала. Безнең тамашачылар авыр хәлдә калучыларга беренче тапкыр гына ярдәм итми. Әйтик, Кама тамагындагы янгын турында сюжет эфирга чыкканнан соң Әхмәтҗановлар гаиләсенә 400 мең сумнан артык акча күчергәннәр. Буа районыннан Андреевлар 300 мең сумга якын акча алган. Янгыннан зыян күргән Шәриповлар яңа йорт торгызырга тели. Аларга ярдәм итү өчен телефон номеры һәм реквизитлар экранда күрсәтелгән. Алия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.